Менә 2025 елның 13 июле. Бүген ертең мәтрүшкәләр алып кайттым. Вот, быелгы кышка балаларга, бер үч семьяга бүләрмен дип торам. Күрәсезме, менә монда уже мин эшләгән эш. Менә шулай кисәм качы белән, башларын качы белән кисеп чыгам. Аннан инде әйләндерә киптерәм берничә көн өстәлдә. Вот. Аннан пакетларга кипкәч инде пакетларга тутырып куям. Җәмәгатьне шундый кыскача гына быелгы интервью тулырак информацияны карасыз килсә, былтыргы мәтрүшкә әзерләү турында тапшыруымны, видеоны карарсыз. Менә җәмәгать исәнлек, саулык теләп, шәйләрегезне мәтрүшкә белән эчегез, татарларга татарча хәбәр язып, бүгенге тапшыруны тәмамлыйм.